Эфирда Яшел Үзән телекомпаниясы һәм Кабат мин Радига Таулин сезгә исәнмесез дип эндәшәм. Атнан дәвамында шәһәр һәм районда күпне вакыйгалар булды. Кайберләре турында хәзер коллегаларым белән тулырак итеп сөйләрбез. Фаҗига кабатланмасын. Яшел Үзәндә Россиядә дөнья күләм тарихта иң куркыныч даталарның берсе Чернобыль атом электростанциясе һәлакәтенә 40 ел тулуны билгеләп үттеләр. 1986 елның 26 апреленә каршы төндә реактор һәм 4-нче энергия блогы бинасын 2 көчле шартлау тетрәтә. Атмосферага иксез-чиксез күләмдә радиоактив маддәләр күтәрелә. Чернобыль атом электростанциясы зонасында авария нәтиҗәләрен бетерүдә безнең районнан 165 кеше катнаша. На главном корпусе, между 3 и 4. А там люди есть? Да, поднимай на состав. Поднимаю, начальника поднял. Чернобыль атом электростанциясында булган аварийның 40 еллыгын бу ирләр билгеләп үтә. Фаҗига дистә еллар алдан радиоактив эз калдырды. Аларның тормыш юлын аңа кадәр һәм аннан соңга бүлде. Аларга ул вакытта 20-30 яшь иде. 86 елның язын алар бүгенге кебек хәтерли. Ой, такой картина была. Шундый картина. Шәһәр, барлык йортлар ябык, балалар, хатын-кызларны күрмәдек. Бары тик солдатлар гына иде. С нами идет дозиметрист. Ак халатлы АЭС эшчесе чыкты. Ул безгә объект бирде. Безнең белән дозиметрист бара. Ул радиация күләмен үлчи, күпме эшләргә мөмкинлеген исәпли. Атнага 2 рентген нурланыш алырга рөхсәт ителә. Бу еллык нурланыш дозасы. Атом электростанциясенең 4-нче энергоблогында эксперимент үткәрелгән, ул контроль астыннан чыккан. Чернобыль һәлакәте дөнья атом төш энергетикасы тарихында һәлак булучылар һәм аның нәтиҗәләреннән зыян күрүчеләр саны экологик һәм икътисади зыян масштаблары буенча да иң эресе булды. Очень грустно, это очень большая... Бик күңелсез, зур фаҗига. Мондый хәл булмасын өчен бу көнне искә төшерергә кирәк. Безгә геройлар лицейга килделәр һәм мавыктыргыч, куркыныч фаҗига турында сөйләделәр. Алар безнең дөньяны бу зур һәлакәттән ничек коткарганнарын бәян иттеләр. Эта катастрофа очень... Чынлыкта бу һәлакәт кайсы атомның чынлыкта куркыныч булуын, атом белән уйнарга кирәкмәвен күрсәтте. И то, что с атомом играть не нужно. Тантаналы митингта авария ликвидаторларының батырлыгы, үз сәламәтлекләре бәрабәренә миллионлаган кешенең гомерен саклап калган белгечләрнең батырлыгы искә алынды. Яшел үзәнлеләр читтә калмады, вакыйгалар учагында булды. Күбесе инде исән түгел, аларны 1 минут тынлык белән хөрмәтләделәр. Авария нәтиҗәләрен бетерүче 165 якташыбыз гомерләрен һәм сәламәтлекләрен куркыныч астына куеп, үзләренең гражданлык һәм патриотик бурычларын үтәделәр. Любое поколение, если взять... Безнең ил теләсә кайсы буын, кемдер бөек ватан сугышын, кемдер башка сугышларны узган. Безнең язмышка Чернобыль туры килде. Авария. Тарих безне бер-беребезгә сак булырга һәм планетаның киләчәгенә җаваплырак карарга өйрәтә. Айгөл Таулина, Рузия Дәүләтшин, Андрей Лопатников, Яшел Үзән хәбәрләре. Бор саклану чараларын үтәргә һәм балаларны шәһәр яны сәламәтләндерү лагерьларында имин ял итүне тәэмин итәргә бу хакта Мирас этно-мәдәни лагерында узган республика мәйданнар мәктәбенең киңәшмәсендә сүз барды. 130дан артык катнашучы үз осталыкларын сынап карау, тәҗрибә уртаклашу һәм алдагы җәйге сезонга әзерләнү өчен бергә җыела. Бу күңелле вакыт уздыру гына түгел, барыннан да элек балалар белән эшләү өчен алынган белемнәр һәм гамәли инструментлар. Яшь вожатыйга тиздән лагерьларда ял итүче балаларның куркынычсызлыгы өчен зур җаваплык ятачак. Куркынычсызлыкны тәэмин итү өчен үзең әзер булырга кирәк. Вожатый должен четко в своей голове иметь инструкцию, как он будет выполнять прям попунктно. Вожатый мондый вакытта нишләргә икәнлеген белергә тиеш. Балаларны өйрәтсеннәр өчен күзәтчелек эшчәнлеге хезмәткәрләре катнашында белем бирү дәресләре үтә. Дәүләт янгын күзәтчелеге инспекторы нәрсәгә аеруча игътибар итәргә кирәклеген белә. В каждой смене должны проводиться занятия с детьми. Һәр сменада янгын, БПЛА һөҗүме очрагында давыллы җил булса, нишләргә, кая качарга, шуңа өйрәтәбез. Айрым тема янгын чыккан очракта балаларны эвакуацияләү буенча күнегүләр. Узган елда янгынга каршы хезмәткәрләр катнашында алар һәр сменада уздырылды. Бу ял итүче балалар өчен матур тамашада. Балаларның куркынычсызлык кагыйдәләрен яхшырак истә калдыру өчен практик файдада.
Данные мероприятия очень важны и нужны для вожатых. Әлеге чаралар кирәк, чөнки безгә балаларның тормышын ышанып тапшыралар. Барынан да элек аларның иминлеге. Бер айдан соң диярлек, балалар лагерьләре территориясендә хисләр, вакыйгалар һәм онытылмас очрашулар белән тулы яңа тормыш кайнаячак. Ә вожатыйлар һәм лагерь хезмәткәрләре балалар ялы гадәттән тыш хәлләр белән күңелсезләнмәсен өчен барысын да эшли. Әлфия Мөхәммәтшина, Резидә Юсупова, Яшел Үзән хәбәрләре. Milli kiyimler kiygen boğalar, türlü rizıklar bilen boy üstüller hem txolıkların şın dostlığı atmosferası. Onun şu gimnaziyada Tübek Ara Milli Medeniyetler Festivali uzdu. Zor vakıga Rossiya xolukları birdemligi yılına bağışlana. Əveygi işleri Tatar xolukının ruhi hazinesinde ayrım urun alıp turgan Büyük Abdullah Toqay ijatına bağışlana. Әйе, апрель Toqay ayı. Улуг шагыйрыбызны хөрмәтлибез, шәһәр һәм район күләмендә шактый чаралар уза. Бүгенге кунагыбыз да аның дәвамчысы дип әйтергә була. Таныш булыгыз, якташыбыз шагыйрә Люция ханым Зиннатуллина. Исәнмесез, Люция ханым? Исәнмесез, Радик энем. Сезнең иҗат сандагы һаман туланып тора. Ничә шигырегез бар? Минем шигырьләр шактый җыелды инде. 3нче китап чыгарырга җыенам. Исән булсам, Аллаһ бирсә. 1нче китапта 75 шигырь и 1 поэма. 2нче китабымда 114 шигырь. 3нче китапка 145 шигырьләр яздым инде. Менә бу сезгә кунак булып килдем. Кайбер шигырьләремнән үзекләр укып китәргә булдым. Шәп. Toqay бар кешенең күңелендә ул, Люция ханым. Әйе. Бик дөрес. Габдулла Тукайга багышланган шигыремне укып китәм сезгә. Хөрмәтле Яшел Үзәнлеләр. Эй Тукаем, эй хөрмәтлем, син бит безне кеше иттең. Тылсымлы шигырьләр белән син яшәргә өйрәттең. Үзеңнең шигырьләр белән дәрт бирдең син яшәргә. И туган тел, и матур тел диеп күп эндәшергә. Барлык татар халкы өчен маяк булып калдың. Гомерең кыска булса да, мәңгегә истә калдың. Бик күп шигырь язылса да, әле һаман асман. Алда язылачак юллар булсын иде ясман. Халкыбызның горурлыгы булып калдың тарихта, әле бик күп язмаларың яталардыр архивта. Рәхмәт, бик әйбәт. Тагын 1-2 шигыремне укып китәм. Әйдәгез. Яраттам мин туган якны, туган як табигатен. Яраттам мин үз халкымның барлык гырыф гадәтен. Яраттам мин үзебезнең татар халык ашларын, бәлешләрен, тыкмашларын, тәмле эш-пишмакларын. Яраттам мин таң атканын, иртән кояш чыкканын. Яраттам мин шишмәләрнең шилтер акканын. Яраттам мин шишмәләрдән шифалы су эчәргә. Шифалы шишмә сулары көч бирә ул яшәргә. Яратамын мин җәйләрне, яраттам яңгырларны. Көтеп алган яңгыр суы ашландыра кырларны. Яраттамын мин җәйләрне, карарга күк йөзенә. Күкнең матурлыгын күргәч, күңелләр дә сөенә. Кишләрен яраттамын мин карарга, афыкларга. Табигатьнең матурлыгын уйлыйк ничек сакларга. Люция ханым, шигырьләрегез бик матур. Әйтегез әле, зинһар, менә шигырьләр кайчан туалар? Шигырьләр күбрәк төндә туа. Әгәр дә вакытында торып язмасаң, иртәгәчә онытылып та китә. Була шундый вакытлар кичендә була, иртәгәч тә килә, но күбесенчә һәр вакытта төндә килә шигырь юллары. Һәм сез инде аларны кагазга, дәфтәргә язасыз инде. Янымда лампа, ручка, утны кабызам да язып куям. Ятам да тагын 2нче күпик килә. Менә шулай иттереп, кайбер төннәрне 3-4 мәртәбә турырга туры килә шигырь языр өчен. Һәм инде безнең шуннан соң шигырь барлыкка килә. Аны шигырь барлыкка килә, да. Исемен каян аласыз? Исемен шигырь язгачтан шуннан үзеннән үзе килеп чыга инде. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт.
Тагын бер шигыремне укып күрсәтимме? Әйдәгез, әйдәгез. Яраткан күршеләремә безне яздым. Безнең урамда яшиләр мәрхәмәтле кешеләр. Берсеннән берсе гүзәл бит, шундый күркәм күршеләр. Ылгайып китсәләр дә, балкып тора йөзләре, әни кадәр яхшылыклар эшлиләр бит үзләре. Беребезгә шатлык килсә, һәммәсе дә шатлана. Шундый тату яшәгәндә күңелләр канатлана. Авырлык һәм кайгы килсә, бары бердәм булыша. Шундый рәхимлелек күргәч, күңелләр дә тулыша. Урамыбыз да бит безнең матур урам шәһәрдә. Тагын матурланыр иде, асфальт булса әгәрдә. Асфальт юк шул. Яшел Үзән шәһәрендә менә шундый урам бар. Кешеләре ылы җанлы, күңелләре түгел тар. Насип булсын барчабызга итәгатьле күршеләр. Тагын телим һәр кайсына үзе яраткан эшләр. Бик зур рәхмәт, Люция ханым, бик мәгънәле, бик тирәнтен шигырьләр язгансыз. Студиябызга килгәнегез өчен бик зур рәхмәт, матур шигырьләр, шигырь юллары тагын да тулып торсын. Бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Амин, шулай булсын. Миңа яшь вакытларымда тыелды 40 яшь карт. Үзем 70-кә җиткәчтен, 80 яшьтә әлем вар дип уйлыйм. Хөрмәтле яшел үзәнлеләр, һәр кайсыгызга да бәрәкәтле, бәхетле, сәламәт, озын, хәфиф хәтәрсез, игелекле, изге, бай гомерләр телим. Һәр кайсыбызга да бәхет телим, бәхетле булыйк. Амин. Сау булыгыз. Сау булыгыз. 25 апрельдән 5 июньгә кадәр Татарстанда сәнәгый балык тотуга тыю кертелә. Бу чорда балык тотарга яратучылар өчен катгый шикләүләр гамәлдә. Бартик ярдан һәм бер кармакка гына тотарга мөмкин. Сезонга әзерлекнең ничек баруы штрафлар балыкчыларны куркытмыймы һәм язгы шикләүләрнең төп файдасы нидә? Безнең сюжетта. Вот старые доски сгнили, нужно поменять. Это техника безопасности на воде, чтобы безопасно заходить в лодку и отправляться на рыбалку. Алексей Исаев көймәне алдан әзерлей һәм инвентарен тикшерә. Шушы көннәрдә навигация ачыла, димәк, яраткан урынына Быковский утравына барып җитәргә мөмкин булачак. Анда балыкчы сүзләренә караганда агым да азрак, яхшырак каба да. Дөрес, көймәдән үк балык тотып булмый әле. Навигация же закрыта тоже. Навигация ябык. Шулай ук суга чыгарга ярамый. Шуңа күрә 25 числодан кая да булса яр буена барырбыз. Инспекторлар безгә штраф салмасын өчен. Штрафны 25 апрельдән үк башлаячаклар. Татарстанда 5 июньгә кадәр улдык чәчүне тыю. Бары тик ярдан гына балык тотарга рөхсәт ителә. Бары тик бер генә калкавыш белән кулланырга ярый. Улдык чәчү чорында көймәдән балык тоту тыела. Моның өчен 2-дән 5 мең сумга кадәр административ штраф каралган. Язгы улдык чәчү балыклар тормышында иң үзенчәлекле чор. Бу вакытта кешенең роле улдыкларның үлеменә һәм кискен хәлгә китерергә мөмкин, популяцияне киметә. Без очраткан балыкчыларның күбесе Идел буенда катгый кагыйдәләр турында беләләр һәм аларга аңлап карыйлар. Беләм, 25 июньнән 5 июньгә кадәр бер кармак, 2 калкавыш. Как нарушаем, если мы... Бер нинди дә кагыйдәләр бозмыйбыз. Кармак бер генә, без браконьерлар түгел. Сәламәтлегебез өчен киләбез. Күрәсезме, ничек яхшы? Һава сулыйбыз, бушлай кояш, витаминнар. Теләсә нинди балык тотуның төп максаты ул әлбәттә трофейлар, ләкин монда да кармак тотып ял итәргә яратучыларга шикләүләр куела. Коралларны гына түгел, тотылганның авырлыгын да күзәтергә кирәк. Балык тоту рәхәтлек китерсен өчен административ беркетмә түгел, дөрес урын сайларга, бәхетле кармак алырга, җим, сабыр булырга һәм әлбәттә канунны үтәргә. Айгөл Гатауллина, Татьяна Каварина, Александр Федоров, Яшел Үзән хәбәрләре. Майга халык сынамышлары. Ой салкын булса, ел икмәкле була. Яңгырлар һәм томан еш булса, ел уңдырышлы булыр дип көтелә. Кайын яфрак ярса, бер атнадан шомырт һәм сирен чәчәк атачак. Май кыңгызлары күп булса, корылыкка, май коры булса, җәй яңгырлы була дип фаразлана. Хәзер синоптиклар мәгълүматы.
Бүгінгі тапшырыбыз тамам. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, Заправаның Тарус сайтындағы қызықлы һәм файдалы хәбәрләр белән дә танышып барга онытмагыз. Кабат очрашуларга кадәр саубуллашабыз.